Август мөсім жамғаятында бұйылда 12.690 гектар майданда техник культуралар өстірілді. Бүгін агрофермада рапс һәм күнбағыш культурасын жию дәвам итә. Рапсның гектар берімі 19 сетнер тәшкил итә. Біздің август мөсім жамғаятында енді 6166 гектарда рапс шешілген иде, һәм енді 6000 гектарда күнбағыш культурасы. Қазіргі вақытта біздің 900 гектарда рапс урып жию эшләре төгәлләнеп бара. Әйінде күнбағышқа келсек, 4000 гектарда эшләр башкарасы бар. Рапс һәм күнбағыш культураларын җыюга 2 дистәдән артык техника җәлеп ителгән. Язгы салкыннар сугу сәбәпле 900 гектар мәйданда рапс культурасы яңадан чәчелгән. Әлеге мәйданны җыю киләсе атнада башкарылачак. Агрофирма шулай ук көзге чәчү эшләрен дә уңышлы тәмамлаган. Җыелган уңышны турыдан-туры җибәрәбез икмәк кабул итү предприятиесенә. Әйінде чәчүгә килгәндә киләсе атналарга тәмамларга дип торабыз. Көзге чәчүдә безнең 979 гектарда арыш чәчелде, һәм инде 8201 гектарда көзге бодай. Икенче механизаторларыбыз елкалардан түгел, көннәр кыры торганда техник культураларны җыйны да тиз арада төгәлләрләр. Иң мөһиме, яңгырлар яумый торсында техникалар өзлексез эшләсен. Егетләребез сынатмас. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.